Башкортстаныбыз зәңгәр күлдәргә, уйсан таударга, сылтыр шишмәләргә, мул уңыш биргән басуларга бай төбәктәре менән көсле. Шулар араһында баш каланың ут күршеһе булган Кырмыскал районы үҙенә генә хас күркәмлеге менән аерылып тора. Бүген тормыш программаһы тырыш, эш һөйсән, бай тарихлы Иҫке Муса авылында. Безнең авылда сәмсел, тырыш кешеләр яшәй. Ничек кенә тимә, батырдар тәрбияләгән авыл бит бу. Мен үзем калала эшләп карагас, үзем фармацевтик биткәс инде медицинский колледжда. Миңа охшамагас, миңа бу эш еңелрәк дип күренә. Минең бүтән ергә китеп эшләргә мөмкинлекләр бар иде. Но мин китмәдем. Авылда үземне бәхетле итеп исәпләйм. Кырмыскал районы биләмәһендә урынлашкан авыл исеме Асаба башкорт поручик Муса Кашкалтаев исеме менән йөртелеп, уга нигез 1724 елда һалынган. Иҫке Муса бик борынгы авыл. Уга тиклем башкортлар переписчиктарды кертмәгәннәр. Переписчиктар кергәс кенә авыл рәсми рәвештә ана шул 1724 елда поручик Муса Кашкалтаев исеме менән рәсмиләштереп китә. Эш менән, батырлык менән, туган иленә мөхәббәт менән гомер буена яшәгән халык бында яшәй. Бөек Ватан һугышы елларында безнең авылда 112-нче башкорт атлар кавалерия дивизиясына аттар үстереп, тәрбияләп yetkirгәндәр, биргәндәр. Унда безнең авылның бүтән ир-аттары, хатын-кызлары эшләгәндәр. Бу эшкә бик җаваплы карагандар. Һәм Таһир Кусимов үзе килеп йөргән, Миңгали Шаймуратов үзе ул менә безнең яктардан битендә Арыслан авылыннан ул үзе лә бында булган. Һәм бу эшкә безнең халык бөтә янын тәнен биреп башкарган. Борынгы һәм зур Иҫке Муса авылында халкыбыз рухын, кәсебен дәвам итүсе, һәр яктан уңган һәм тырышып дөнья көткән халык яшәй. Иҫке Муса авыл советына 6 авыл карай. Иҫке Муса авылы уларның иң иреһе. Бында төрле милләттән булган 728 кеше яшәй. Төп халык башкорттар. Мең ырыу башкорттары нигез салган бу җирдәргә. Шулай ук татарлар күпләп, урыслар, суаштар, үзбәк халкы Hungarala килеп төпләнде. Йорттар һатып алар тирә-яктардан. Шуга булуга карамастан, төрле милләт булуга карамастан, бик дус тату бер гаилә булып яшәй бундагы халык. Ишле гаиләләр бездә байтак кына ул. Менә Ялановтар гаиләсендә яшь кенә булулары карамастан, Бишәү битендә шуның Мөхәммәдияровтар бар, Шәңгәрәевтар бар. Гаиләнең теге ишлелеге, гаиләнең баланың үскәс билдәле була. Мин атайым менә әсәһен кешенең баласына карап баһалайм. Авылдың төп фамилияларын һанап әйткем килә, данлыклы гаиләләрен һанап үткем килә. Фамилиялар инде улар төп менә береккән. Ошо җирдә менә нимә генә алмаһак та, нинди генә эшкә тотынмаһак та, уларга мөрәҗәгать итәбез. Уларның буындары менә төпсүктәре, күптәре бу авылда калган, тирә-яктары бөтен республикабызга таралган гаиләләр. Иң беренче сиратта бу Мөхәммәдияровтар гаиләһе менә берничә тукымалар бында яшәй. Барыһы да матур йортларда, матур итеп үзләрен хуҗалыктар тотып яшәйдәр. Күп балалар тәрбияләйдәр. Балаларын рухлы итеп, телгә, үзебезнең тарихка ла ихтирамлы итеп тәрбияләйдәр. Иҫке Муса авылында укытучы һөнәрен буындан буынга тапшырган Динә менән Илдар Мөхәммәдияровтар янтияктәрен биҙәп яшәүсе гаиләләрҙең береһе. Атайым да укытучы, география укытты, география фәнен укытты. Әсәйем инде библиотекала эшләне. Тырышып укыган укучылар барыбер бездә лә яхшы белем алалар. Бына әйтеп үтәһем килә, бездә бик күп укучылар үзебезнең мәктәпте битеп, егыны яхшы биреп, шуннан соң вуздарда, авиационный институттарда, медицинский университетта укып, шуларды битеп, үзебезнең авылга кайталар инде менә яшьтәр.
Біздің мәктептің оқытушылары бір 70%, 72% өйдебізде оқып бітіп, өйдебізде ішлеген оқытушылар. Бар шындай оқушылар, бізден көбірек те білген оқушылар. Мына компьютерді білген оқушылар көп енді. Біздің келеніміз шушы ауыл қызды. Шу оқушыбыз. Ол физика-математика факультетін тәмамлап, міне ауылда әлгі вақытта физика һәм математика фәннәрен оқыта. Иптәшін да математик. Алар икесе шулай ауылда математика фәнін оқыталар. Әлеге заманда яңыса талаптар бізге берілә бит, яңы талаптар қойыла. Шуның өчен оқыту элекегә караганда сак кына барыбер үзгәреш бар. Түгел фәндәрдән белем биргән укытучылар алдаштар өчен һәр яклап өлге. Шөгыльдәре лә күркәм. Авыл халкы бакча үстерергә ярата, гөлләр ярата. Менә әле безнең контактта шәшкә яратучылар группасы бар шушы авылдан, күрше авыллардан. Һәм без бер-беребез белән артык гөлләрне алышабыз, киңәшләшәбез, үстерәбез. Яшь чактан ук педучилище укыганда ук соңгы йөгерү менән заниматься иттем. Минең беренче разряд соңгыдан һәм йөгерү буенча беренче разряд. Шун армияла булганда ла мин соңгыла үдебездең Восточный Европа буенча защищать иттем, честно. Кемеровода служить иттем, Красноярске, Омске аларга бит ярыштарга йөрнек. Әлеге вакытта инде бул соңгы просто тодалык өчен генә инде сыгып, менә шул соңгыла сыгып йөрибез иптәшем менән. Заниматься итәм кортсылык менән, баксасылык менән заниматься итәбез инде. Мен иптәшем менән бик үдебезнең баксалар бөтен мәгънәдә үдебезнең баксалар үстерәбез инде. Шуннан һуң иптәшемнең һөнәри инде ул сәскә. Авыл халкына килгәндә бик эшчән, тырыш халык яши. Менә аеруча әле яшьләргә җир бүленеп бирелде. Шушы җирдә яшьләр гаилә корып, йортлар төзеп, балалар үстереп яшиләр. Гаилә авылдың гына түгел, илдең нигезе. Ул тату бердән булһа, балаларына һәйбәт тәрбия бирһә, илебез дә көчле булыр. Яраткан эш кешенең йөзен аса, сәламәтлек бирә. Хезмәтсез тормыш, һүнгән күмер ди, язмышын мәгарифкә багышлаган Иске Муса авылының укытучылар гаиләһе. Республикабызның иң күркәм табигать кумарткаларының береһе лә Кырмыскалы районында урынлашкан. Иске Муса авылынан 2-3 километр алыслыкта яткан Зәңгәр күл бар. Бәләкәй генә Казан күк түңәрәк күлдең уртаһында диаметры метр самаһында төпһез упкын ургыла. Оның һавы ла, баткагы ла үзенчәлекле, файдалы. Красноусол минераль сыгынактарына тиң. Ел әйләнәһенә Зәңгәр күл буеннан кеше йөзелмәй. Ял итә, колас яйып йөзеп булмаһа ла, халкын һауда сумып сыгырга теләүчеләр күп. Уңдырышлы басуларга, йырсы елгаларга, күзгеләй күлләргә бай Иске Муса авылының тырыш шиюсән булуы күзгә ташлана. Кайда эшсәң халык, шунда уңыш диде. Сөгелдер үстерү һәм шәкәр эшләп сыгару тиәге буларак дан тоткан төбәктә бүген дә борынгы кәсептәргә тугры калалар. Безнең йөрдәр иң уңдырышлы йөрдәр дип исәпләнә. Эталон, йөрдәрдән кара йөрдән эталоны дип исәпләнә. Гомер буена Сөгелдерселәр авылы бит инде бу зур уңыш алып республикага данлыклы игенчеләр, Сөгелдерселәр биргән безнең авылыбыз. Безнең авыл булай да сәмсел халык дип инде. Ләкин менә шуны күзәтеп барам. Карт-картталары кимдер раскладчаны. Шуларның балалары именно колхозларнылар менә шул система иткәч үстеләр дә киттеләр, магазиндар савышланлар, бүтән төрле автосервислар да бар, бүтән төрле өлкәгә кавылтылар да киттеләр дә бардылар.
Менә шул да теге югалып калмый торган халык яши бездә. Авылыбызда эш бирерлек 6 эшкуар эшләй. Улар менә безнең менә үзебезнең яшь кенә егетебез өчен шатланып торабыз. Гаделшин Денис машиналары төзәтү буенча бик популяр. Шулай ук менә Акбашев Рамил агайның эшендә эш бирә. Онда унлаган кеше эшләй. Онда инде тирә-яктан район буенча ла киләләр. Шул ук вакытта Марат исемле егетебез зур цех алып бара. Ул төзекләндерү, төзү эшләренә песчано-гравийный смесь әзерләй. Онда үзебезнең егеттәр водитель булып эшләйләр. Эш хакы матур, 30-40 меңнәп якынлап эш хакы алалар урында. Магазиндар ачкандар. Бөтенләй безнең авылда эш табу проблема түгел. Әлбәттә, буга Өфөнең якын булуы бер яктан әйбәт. Кеше Өфөгә, аэропортка, булгакка йөреп эшләй. Шул ук вакытта безнең биләмәле 38 эсентә. Шулай булгач, халык үзе кош-корттың төрлеһен үстерәләр. Төрлеһе әйтеп ханап китмәем. Шуннан кәзә малынан башлап хыйыр малына тиклем. Уның хөтен эшкәртеп хаталар. Ей, шу сезондар вакытында 100 мең, 200 мең, кемдер хатта 500 мең килем алам дип эшләйләр менә шул сезон вакытында, эсентеләр вакытында. Шул ук вакытта утын хату бездә бик популяр. Эш юк дип, электе безнең атау әйтмеште, ата ялкаулар гына әйтә. Ничә авылда шулмасын. Сыккас тавабын бирелмәс өчен сүбеңдә алып яшелсә утырсаң да эш, битенемә эшләсәң дә эш, йөреп эшләсәң дә эш. Менә мин үзем колхоз беткәч 30 елга якын Өфөгә йөреп эшләйм. Бер дә күрмәйм. Шуның менән балалар үстердек, шуның белән укыттык, шуның белән алар үзләре лә эшкуар булып китте. Стәрле тамактагы медицина колледжын тамамлаган яшь эшкуар тамырлары менән янтиягенә береккән. Кайда туганһың, шунда яраганһың дигән хакыйкатьте Сибирдә йөреп эшләгән атаһы мисалында яхшы аңлаган ул. Кышкыһын сагат 6-нан төнгө кайттым инде. Егеһен сагат 5-тән иртән хыйырдар хавып көтүгә сыгарып, көтүп инде шулай итеп яшәгә табы. Хыйырдарды үзем хавам. Дайылный аппараттар бар, 2 дайылный аппарат. Егеһен 2 менән дә хавам. Кыш көне бер аппарат менән менә воздуховодный шланг килә. Аппарат бер урында гына тора, үзем бидраны күсереп йөреп, һәрбер хыйырды хавам инде. Общий поголовье минең хыйырдардың 16 баш, 9 буйный хыйыр, 1 үгез һәм 6 бодау. Әле менә тагын 5 хыйыр бодауларга тиеш әле. Әлеге көндә 4 хыйыр хавып, шуның менән эштәгә табып инде. Ер малсылык эшенә яшьтән күнекәнлектән авыл хуҗалыгы бизнесында Айгизәр Гызаиров ышаныслы атлай. Бәләкәй сактан уже мал арасында үткәс, үзем укуды үткәс шул малдан шөгыльләнә баштаным да. Башта үгезләр тотайны, мошы харайда төденек үз атай менән үгезләр өчен шул әдерәк хыйырдар бар ине, бодаулар ибеде йөрергә дип, бодаулагандар ине. Дигәнәй, хавып каранык та инде, шуннан соң хөткә күстек, әле менә только хөт инде. Прибыльнейрак эш дип күрәбез шуны. Эшкәртә хатыным, үземнең хатыным шул вис хөттәрде көненә әлеге көндә менә 100 литр хөт алып эшкәртеп тора, атайым шул доставка менән заниматься итә инде. Зубова, Булгакова, Кырмыскал, Уфала, Кировский районга доставлять итәбез. Авдон, Жилиналар. Шул кешеләр гелдә заказ биреп торалар. Хөт китеп тора инде. Әлеге вакытта 4 хыйырдан 15-тән 20 меңгә хәттем без каких-либо затруднений эштәп була инде. Азна гына. Хөт, каймак, шул творог, хатыным йогурт, кефирдар, короттар, сгущенкалар эштәп, творожный массалар, шул сыр эштәп хатып ятабыз. Егеһен аттар иям мин. Бөрьән, Хайбулла яктары, Беларт яктарынан аттар хатып алып киләм дә шул кышкыһына хәттем тотабыз да менә марттарга буеп үтеп хатабыз инде. Уже кешеләр шул хөт заказ иткән кешеләр молочный продукцияны улар шул иттәрде алып үтәләр инде. Шул минең апайымдың улы 12 яшь, үзе шул миңа икәүләшеп бер эштә ятабыз инде ошо харайда. Хыйырдарда һава үзе бер үзе малдарын да карай, үземнең вакыт булмаганда бер кайда мал артыннан сыгып киткән, ул эшләрде үзе битеп эшләй. 10 яшьтән вис үзе
Хайырында һава уже 2 ел мына. Буласак фермер. Әйе. Ситтән караганда авыл ерендә итештерелгән ризык үҙенән-үҙе барлыкка килгән кебек. Мәшәкате лә күренмәй. Әмма йорт кураң төҙөк, мал туарың көр, ризыгың мул булһын өсөн таң һарыһынан кара төнгә тиклем сәмләнеп эшләргә кәрәк. Иске Муса авылы халкына тормышта гел беренсе булу табигатьтән бирелгән. Был һүҙҙәрҙе раҫлау өсөн ауылдың данлыҡлы шәхестәрен атауҙа итә. Башҡортостандың дан орденының иң беренсе тулы кавалеры Мустафа Ғазизов менән республика ҡатын-ҡыҙҙар араһында тәүге социалистик хеҙмәт геройы Банат Батырованың кендек ҡаны бәрәкәтле Иҫке Муса ауылында тамған. Артисттарыбыҙ да күп. Менә, мәсәлән, Салат драм театрында Башҡортостандың халыҡ артисы Рафаил ағай Салихов, Башҡортостандың атҡаҙан артисы Рим Әминев. Шуан һуң айырым итә килә мин менә ауылдан сыҡҡан шәхес, шоулда туып, шоулды барлыҡҡа килтергән, шоулды тарҡатмай заманында алып ҡалған кешене, ул да булһа Минсая Булатович Сағитов заманында колхозда айырып алып Мусаны, миллионер колхоз эшләй. Мөхәммәт Сәлим Өметбаевтың бүләре Рихард ағай Өметбаев. Ул беҙҙе физиканы уҡытты, ләкин менә бөгөн генә әсбәп бултырдылар бит, туған яҡты өйрәнеүгә бит. Ул заманда беҙ физика дәресенә, туған яҡты өйрәнеү дәресенә ингән кеүек эркелешеп керәйнек. Менә класста нисә кеше балалар күп ине. Шулар шул Рихард ағай аша үҙебеҙҙең һәрберебеҙҙең әтәйләр, инеләр тураһында белешеү, балаға күңелгә йылы була торғайны. Шул ҡорт-ҡорттыйларны белә ине. Бөтә шарттар бар ауылда, мәктәп бар, балалар баҡсаһы, клуб, мәҙәниәт йорто бар, китапхана бик әүҙем эшләй. Многофункциональ спорт майҙансығы бар. Иң мөһиме, беҙҙең ауылда таянып эшләрҙәй, менә йәмәғәт эштәрен алып барырҙай. Ауыл өсөн янып көйгән кешеләр бар. Халыҡ дәртле клуб тик торған юҡ. Ендәрем бигегә йөрөй, шуға шуан мәктәптә таеквондо секция эшләп килә бит инде. Шуға бар. Рухи яҡтан да, физик яҡтан да үҫтереү өсөн бөтә шарттар да бар. Кешенең үҙенән тора. Иҫке Муса ауылы китапхана һәргәһендә ағинәйҙәр клубы эшләй. Уның ағзалары экологик өмәләрҙә ҡатнаша. Ауыл шишмәһе тирәһен йыйыштыра. Шифалы дару үләндәрен йыя һәм уны ҡулланыу менән шөғөлләнә. Борон заманда йәшәгән ти бер ҡатын. Усалдың да усалы, яуыздың да яуызы булған ти. Был ҡатындың 2 ҡыҙы булған. Үҙенең ҡыҙы Миңлебикә һәм үгәй ҡыҙы Гөлбикә булған. Әкиәттәр уҡыйбыҙ инде шул яуызлыҡ менән яҡшылыҡты тураһында һөйләйбеҙ. Балаларға кәрәк бит инде. Хәҙерге балалар әкиәт уҡыйҙар инде, библиотекаға менә киләләр. Без шунда уҡыйбыҙ инде, өйрәтәбеҙ. Әкиәттәрҙә сөнки сағылған бит инде шул күренештәр. Үҙебеҙҙең яҡҡа ғына хас әкиәттәр һөйләйбеҙ. Быйыл беҙ агинәйҙәр белән ҡомалаҡ йыйырға, балан йыйырға барҙыҡ. Быйыл бик уңған ине емешләре. Ҡомалаҡтың дауаһы бик күп. Уны август-сентябрь айҙарында йыйырға кәрәк, емештәрен, һабаҡтарын да сүпрә яҫарға мөмкин, икмәк пешерәбеҙ бит инде. Баланың да дауаһы күп, С витаминына бигерәк бай ул балан. Аның ҡайырыһын апрель-май айҙарында йыйып, ҡайнатып эсәләр. Бик күп файҙаһы. Емеше һыуыҡ тигәннән бик файҙалы. Мына варенье яҫайбыҙ шулай итеп пешереп, икиптереп һаҡлайбыҙ. Бәйләмнәр бәйләйбеҙ. Мына күкәкселәр эшләйбеҙ бергәләп. Йәшләрне өйрәтәбеҙ, мәсҗитебеҙгә йөрөйбөҙ. Иҫке Муса ауылының оло йәштәге халҡы күбеһе мәсеткә йөрөй, дини йолаларҙы тота. Тәрбиәүи эш уларҙың көн итмешендә төп урында алып тора. Әшһәдү алла анна Мухаммадур Расулуллах. Әшһәдү анна Мухаммадур Расулуллах. Ғайет байрамнары, урада байрамнары үткәрәбеҙ. Ҡорбан байрамы үткәргәндә беҙ мында һарыҡ мына салырға инде ҡорбан 30-лап, былтыр 50 һарыҡ салдыҡ. Шунан бер нисә 200
маршмак мында үгедеме салабын ол итлерді мына салынған итлерді бөліп үстен бір өлішін таратабыд кім мына мұқтаж кім мына яңғыз әвелдер бабайларға таратабыд мына шулайды ауылдар бөліп мында исем қошу никах оқыту өткәрәбіді яш ғалилерге мен қуанамын мына ұшы балалар бетін олар меніңсе іш болып тәмәкі тартып орақасы бермес деп ойлаймын мына мен ышанам шуңа олар мына дораға үйленге өздерінің балаларын мына шы мәсітке үйретер деп ойлаймын Иске Муса орта мәктәбендә балаларга төпле белем бирү, уларны рухи яктан үстерү, хезмәткә, сәламәт тормышка ыңгай караш тәрбияләү төп юнәлештәр. Безнең төп юнәлеш белем бирүдән башка безнең мәктәптә спорт һәм физкультура балаларның һаулыктарын ныгыту буенча төп юнәлештең бере. Безнең мәктәптә музей эшләп килә, мәктәп музей алып барыла, бик бай тупланган музей, бик күп эшләр алып барылды. Мәктәп музейның оештыруының төп максаты балаларда илһиярлек тәрбияләү, үзебезнең авылдашлары белән горурлану, уларның эшләре белән, казанышлары белән хуклану иң тәүдә күзаллана. Экспонаттарда без балалар музейның активы белән йыйып алдык. Күп экспонаттарда авылдашлар үзләре китерделәр, чөнки улар бында ул экспонаттар хакланасына ышаналар. Һәм балалар актив катнаштылар. Һәр авылдан, безнең авыл советының исә авыл инә, һәр авылдан сигелгән, бәйләнгән төрле эш кулларының экспонаттары йыелды. Кырмыскалы районы Иске Муса авылы халкы бүген дә сәмле хезмәт үрнәге күрһәтә. Янле тормыш белән кайнап яшәй. Үткәнен кадерләп хаклаган, тарихи гәүһәрләрен, йолаларын тергезгән, тырышып эшләгән авыл халкының киләсәге өметле булуын бында яхшы аңлайлар. Бұл зорлануға кірмей, бұл рәсми проблема. Күптен яшап килгән бер зур проблема Илтуган менән Муса арасы безнең неде менә район үзәген нисектер менә нитеп тора. Калган Илтугандан һуң юл әйбәт. Нигә район үзәгенә барып кайткансы, Өфөгә барып кайтты 40 сакрым нере. Менә шу Илтуган һәрбер депутат, һәрбер шул битеп иң беренче халыгында сыгыш яһаганда депутатлыкка үтерсен микән, ул кызыр микән? Ана шул неде Илтуган менән Муса арасындагы юл. Бу проблема шуның мен калган теге вакытларын әйтеп тормыйм, чөнки проблемалар ул була тора, хәл ителә тора. Проблемалар булсын ул, чөнки проблемалар юк икән, хәрәкәт юк. Оны теге проблемаларны хәл иткән һәйин хәрәкәт барлыкка килә. Урындагы үз башлангычлар буенча эш итәбез. Менә трактор шушы программа буенча алдык, памятникта шушы программа буенча төзекләндердек. Әлеге вакытта Аккүл авылында зиратты төзекләндерү буенча эш алып барабыз. Һәм быел без ир-егетләрбез шундый эшкә сыктылар. Мусаның исемле ял паркына нигез халдык. Һәр гаилә исемле агач утыртты. Ул агачларны кышкылыкка әзерләнә. Әлеге вакытында тос төзеп ятабыз. Тос буенча төрле грантларга язып, шул паркты азагынаса матур итеп, халыктың күңеленә вакытына ял булырдай урын итеп эшләргә мөмкинчелегебез бар. Мин яшь сагымда әлдә юләрләнеп шулдан сыгып китмәгәнмен икән дим. Исәптә чөнки мин сыгып киткән булсам, 5 балам булмас иде. Дөресен әйткәндә, Өфлә нидә фатирдан фатирга яки нидә икенчесеннән инде менә шул улыгая бара шул ердин теге ныгырак басах икән туган ергә. И ныклыгын да
Шоның үдіңдің де нықлыңды, ауылдаштарыңды да теге яратасың. Мына ысын күгілтен айтам, мына хит фәстіруді мен ауылдашым. Бүте ауылдаштарымды яратам. Ысын күгілтен айтам, мына құлымда ерем қылып етем, ауылдашым яратам. Сырттың кен үдіңдікілер. Мына ех дейінде қояқынды. Теге біді барыны бір оғай, ех үзібіздікілер дейді. Ете тұрғайны. Ол әлген оңланы мен ұшы хүзді. Ол юқтан етмеген екен. Шул хүзді сағыла ер елықыла, шул хүзді сағыла ауылдың өткенілі, шул хүзді сағыла келесәгілі, шул хүзді сағыла ауылынсын бір сұлуғарында, бүтіні келесәңді өлеуді, баларында, енсәрінде өлеу, әкім енсәрін өлей, ол ауылында өлей деген.